заманда Болгар шәһәрендә булды бу хәл. Шәһәребез бай, матур, тыныч иде. Тик бер көнне бар халыкны куркытып, шәһәрдә шау-шу башланып китте. Кеп-кечкенә малай һәм ниндидер каз барыбызны да аякка бастырыр дип кем уйлаган? Каз күптән бәлештә үз урынын тапкан булыр иде, тик менә аңарга ияреп килгән аждаһаның юлына берәү дә каршы чыгарга теләмәде. Шулай да бу вакыйга булмаса, шәһәребезнең иң борынгы риваятләре бәлкем ачылмый да калган булыр иде. Шуларның иң кадерлесе Җиһан китабы. Аның серле эчтәлеге бик күпләргә тынга бирми булып чыкты.